Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсинол гатаба койбер темалар турында. Йолкынлы кич Йоршолыда җиде автомобиль янды. Йоршолыда вандализм очраклары ешайды, хукук бузучыларга нәрсә яный? Диагноз куеп дәвалау билгеләячәкләр. Ярбуе паркында Казан аграр университеты студентлары һәм укытучылары урман патологиясын тикшерүгә керештеләр. Йоршолыда җиде автомобиль янды. Гадәттән тыш хәлиле 8:24 һәм 8:25 йортлары арасында төнге сәгать 3-дә була. Хукук сакчылары машиналарга ут төртүченең изенә бик тиз төшә. Ул 40 яшьлек Чаллылы булып чыга. Ир үз гаебен таный. Шол ТВ телеканалының төшерү төркеме янгын шаһитләре белән сөйләште. Мондый көчле шартлаулар берничә тапкыр булды дип искә төшерә Юрий Зыбарев. Ул тиз арада бер машинадан икенчесенә күчә. Ир-ат сүзләренә караганда, ул ялкын телләре аның машинасына да барып җитәр дип курга һәм шундук урамга йөгерә. Хлопки были довольно-таки мощные. Сначала один хлопок прозвучал, потом второй. По всей вероятности взрывались баки. У нас общий чат есть в доме. Вот сообщили, что парни этого увидели. Вот как он с бутылкой подходил к машине, вот, и потом скрылся на автомобиле. Шетел машиналары яңадан торгызырлык хәлдә түгел. Шаһитлар сүзләренчә, ут төртүче БМВга сыйыклы кагызган һәм ут төрткән. Аннан соң ут янәшәдәге башка машиналарга да күчкән. Услышал хлопок, после чего посмотрел в окно и увидел, как загорелась машина. Она начала гореть снизу. После чего мы, как увидел, что горит машина, сразу же позвонили пожарным. Ут төртүченең гамәлләре видео күзәтү камераларына эләккән. Кадрларда ут төртүченең ничек шетел машинасы янына килүе һәм ут төртүе күренә. Полиция хезмәткәрләре шикләнүчене тоткарлаган инде. Прибывшие на место происшествия сотрудники полиции по горячим следам установили предполагаемого подозреваемого. Подозреваемый был задержан по месту жительства. Им оказался 40-летний местный житель. Мужчина вину признает, в содеянном раскаивается. Устанавливается размер ущерба и мотивы совершения поджога. Яндыру юлы белән миллекне аңлы рәвештә юк итү яки зыян китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Әгәр дә шикләнүченең гаебе избатланса, аңа 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү куркынычы яный. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Явызлар кулыннан машиналар гына зыян күрми. Йоршолыда вандализм очраклары ешайды. Шәһәр милкен белә торып буза торган хукук бузучыларга шәфкатьлелек күрсәтү булмаячак. Бу хакта матбугат конференциясендә башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев белдерде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Дом только отремонтировали. Сразу вот это расписали. Шәһәрдәшләр үзләренең ачуларын һәм канәгатьсезлекләрен яшермиләр. Чаллыда җир асты кишүләрендә чиста диварларны табу кыенлаша бара. Вандаллар кулыннан автобус туталышлары яки уен майданчыкларының һәрберсе диярлек зыян күрде. Меня до глубины вот это все возмущает, конечно. Это до такой степени, это мой город, я его люблю. И это вот такое безобразие не успели сделать, и уже все вот это запачкано, изломано. Я не понимаю, почему так происходит. Видать, силы некуда девать. Башкарма комитетта вандалларның гамәлләрен дә игътибарсыз калдырмадылар. Шуңа күрә аларны эзләүгә хукук саклау органнары хезмәткәрләрен дә җәлеп итәләр. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сүзләренә караганда, вандаллар исә еш кына балалар һәм яшүсмерләр булып чыга. Уртак тырышлык белән аларның уку яисә эш урыннары ачыклана. Хулиганнарның шәхесе билгеләнә. Шуннан соң аларны җаваплылыкка тарталар. Что касается умышленных действий, мы очень четко реагируем. Мы привлекаем к финансовой ответственности, мы ставим на профилактический учет в органы внутренних дел, что влечет достаточно серьезные последствия для лиц, которые эти действия совершают, так как ограничивает их в определенных правах на будущее при поступлении на определенные виды работ или государственной службы. Илья Зуев билгеләп үткәнчә, вандалларның әтиәниләре балаларын исәпкә куймау һәм җаваплылыкка тартмау үтенече белән мөрәҗәгать итә, ләкин түрә бу мәсьәләдә нык торачакларын белдерде. Лилия Гатсина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Диагноз қойып дауалау белгілейшеклері Ярбуы паркында Қазан Аграр университеті студентлары һәм оқытушылары урман патологиясын текшіруге кіріштілер. Білгішлерге 3 дистеге яқын ағашның тұрышын бейлерге туры келешек. Оларның нәрсе білен ауырғынларын ашықларған территорияны рекреациялау бойынша көрсетмелер берерге. Орында біздің тішіру түркіміде болды. Дерево уже усыхает, кора уже отлетается. Это признак того, что в будущем этого дерева уже жизнь прекратится. Білгішлер диагнозда қойдыларын орат ағашлары ауру тамыр губкасы. Оның арқасында ылыслы ағаш үлем. Тамырдағы ауруның бірінші білгісі ал түстегі қызыл бузины жилегі барлыққа келем. Ярбуы паркында шулай башқа ағашларда шірлейлер. Ну, менің үшін бигеректе оянышы, мене урманчы болаrak, мене мында Америка өрөнгісінің бик көп рәхәтләнеп үсүе. Бұл бірден біздің ағашыбыз түгел. Ол тешіліп шығуға шіре башлай. Шіру процесында бик көп кенә сарыф ителә кислород. Ол кислородны біз суларға тиеш, біздің экологиябыз яхшырга тиеш. Мында инде біз аны бөтенсен эшлибез өрөнгіге, өрөнгілер үшін шартлар тудырабыз. Аурулардан тыш кырткычларда күп урман патологиясын текшеру 10 күн элек башланган иде. Бу вакыт ичинде 15 000 агач текшерилген. Бу гомуми күләмнең 50%-ын тәшкил итә. Эшләр бара тиешле җитезлек белән, әмма ләкин кыенчыклар килеп чыга. Елгага якынайган сайын килеп чыга малоценный сыйфатлы агачлар. Канавалар, эрозионный размыфлар, шуларына безне әзрәк тоткарлый. Жир таптала кысыла. Агачлар туклыклы мәддәләр алудан туктыйлар. Һәр агач үз номерын алачак. Шулай һәммәсенең дә сәламәтлеге буенча бал куела. Без монда парк прибрежныйның агачның тазалыгын карыйбыз. Парада алган барлык белемнәрне кулланабыз. Практика узабыз. Урман патологиясы буенча эшләр тәмамлангач, белгечләр паркны төзекләндерү проектын әзерләүгә керешәчәкләр. Ял итү урыннары, юл сукмаклар шилтәре барлыкка килер дип планлаштырыла. Кырган һәм зыян күргән агачлар киселәчәк, кайберәүләренә дәвалау билгеләнәчәк. Шулай ук алга таба төрле агачлар утырту да күздә тотыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Көз иммунитетны ныгыту өчен менә дигән вакыт. Елның бу вакытында витаминнар аеруча да бик мөһим. Ира көнчыгыш балык деликатеслары иммунитетны ныгытырга ярдәм итәчәк. Ярчалыда Камчатка ярларынан улды һәм балык күргәзмәсе эшли. Тәмле диңгез продуктларын Green сәүдә үзәгендә беренче катта алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Шоулның күпчелек халкына таныш Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе шоуларны һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Бирдә кайнар һәм салкын сул белән ысланган диңгез продуктларының 35-тән артык түре тәкъдим ителә. У нас икра, новый улов, очень хорошая, крупнозернистая, слабосоленая. У нас очень большой выбор. Чавыча, слабосоленая, холодного копчения балык, горячего копчения чавыча. Белорыбица очень нежная, белое мясо без единой косточки. Нерка горячего, холодного, гомуль, кижуч. Шолы халкы Камчатка ярларынан килгән диңгез деликатесларының тәмен лаеклы бәяләде. Диетологлар белдергәнчә, ак балык итендә кандагы холестерин дәрәҗәсен киметүче мәддәләр бар. Сатучылар әйтүенчә, диңгез деликатеслары өчен чират иртән-иртүк төзелә. Шулай ук шоулар арасында чавыча да популяр. Чавычу и икры немножко. А как вам на вкус? Мне нравится. Очень хорошая продукция. Чавычи где-то тут 2 килограмма, икры 200 грамм. Я с самого первого раза, как они сюда приехали, вот я все время беру. Очень мне нравится, потому что такой рыбкой мы ведь здесь не избалованы. Поэтому очень даже это нравится. Диңгез деликатесларын татып карау мөмкинлеген қолдан ычкындырмагыз. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе шәһәрдәшләрне 17 сентябрьгә кадәр сөендерәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы бездә. Мин Лилия Гатина сүзең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать.
Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 12 по 17 сентября. ТЦ «Грин», 1 этаж. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.